Кадыр җитештерү комплексының Туңылҗа авылы янындагы кырда моңа кадәр кояшта янып торган сары көнбагышлар өлгереп башын игән. 190 гектар мәйдан биләүче басуда 4 комбайн уңышны җыеп алу эшендә катнаша. Һәр гектардан уртача 24 центнер уңыш чыга. Зеагра фирмасында бу культура 580 гектар мәйданда утыртылган. Көнбагыш җитеште, дезинфекция ясадык. Көнбагышның дымлылыгы 16-7%. Погода булган сайын чыгып сугабыз. Уңыш әйбәт. Менә бу басудан 190 гектар басу, моннан 24 центнер гектарына көнбагыш җыябыз. Басуда эш иртәдән үк башлана. Механизатор Айрат Уразманов яшүсмер чагыннан комбайн штурвалы артында. Моңа кадәр икмәк уңышын җыюда катнашкан алдынгы игенчеләрнең берсе. Хәзер ул New Holland комбайнында көнбагыш суктыра. 13 яшьтән комбайн артында колхозда идем моңанчы. Хәзер агросилага күчтем. Барыбер шушы басуларда үтә көнебез. Әйбәт эшләгәндә, көне эшләгәндә 16-ны көнбагышта. 16-ны суктык. Көнбагыш бөртекләрен ташу өчен техникада берсен-берсе алыштырып кына тора. Прицеп тагылган КАМАЗ машиналары суктырылган уңышны зәй элеваторына илтә. Көнбагышка хәтле зерно ташыдык. Хәзер күчтек көнбагышка. Көненә бер 3-4 рейс ясыйбыз зәй элеваторына. Зәй басуларында көнбагыш 2470 гектар мәйданда чәчелде. Хәзерге көндә барлык мәйданның 14% суктырылган. Һәр гектардан уртача 24 центнер уңыш җыеп алына. Бу эшне Зәй шикәре һәм Зеагра фирмалары эшчеләре башкара. Һава шартлары уңай торганда аграриялар һәр минутны исәптә тотып, зур тырышлык белән ел уңышын алуда катнаша. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.